Дим талына кунып, кемне көткән булып, сайрай икән сары сандугач. Ничек түссен кошкай, минең сердәш дускай, эчкиләре тулы моң булгач. Сагынмаса ул бик көтмәс иде лә бит, сайрамас та иде таң тугач. Көтә-көтә арып, сагышлардан янып, саргайгандыр ахыры сандугач. Көтү җиңел түгел, сызлана шул күңел, хәлләребез бер үк сандугач. Аерса да ярлар, җәен ярай, син бар. Нишләрмен соң кышын?